Собранный урожай у нас закрывает потребность в овощах почти до Нового года. Дәресләр инде күптән тәмамланды, каникуллар әлегә дәвам итә. Зур Кукмара авылы мәктәбендә җәйге практика бара. Бу вакытта балалар белем йорты территориясендә төрле эшләр белән шөгыльләнәләр. Трудовая практика – это прежде всего приучение детей к труду. Хезмәт практикасы ул беренче чиратта балаларны эшкә өйрәтү. Сер түгел, хәзер балалар телефоннар, гаджетлар белән бик күп вакыт үткәрәләр. Эшкә өйрәтүнең үз уңай яклары бар. Алар яңа дуслар табалар, җәйне ничек үткәрүләре турында фикер алышалар, саф һавада йөриләр. Практика мәктәптә ел саен үтә. Бакча кораллары белән балалар берничә сәгать дәвамында яраткан мәктәп территориясын матуррак һәм уңайлырак итәләр. Шүбүләннәрен утыйлар, сиберәләр һәм мәктәп яны участогында эшлиләр. Это практику проводят вот еще, когда вырастешь, ты уже... Практика узган вакытта син эшләргә өйрәнәсең. Чөнки киләчәктә буларның барысында белү кирәк булачак. Йолдыз Сагдиева инде 4 ел рәттән җәй көне мәктәп яны участогында эшли. Каникул вакытында ял итеп кенә калмыйча эшләп тә була ди. Это благо в школы. Бу эшчәнлек мәктәп өчен файдалы. Без бит сентябрьдән монда йөри башлыйбыз. Безне монда ашаталар һәм бу мәктәпнең казанышлары аркасында. Шуңа күрә без аңа ярдәм итәбез. Балалар әйтүенчә, практика биредә күңелле уза. Кай вакыт хәтта үзләренә кечкенә вазифалар да уйлап табалар. Смотрящий по шлангу. Мин су шлангысының эшләвен карап торучы. Ул зөлмәсен, су туктамасын диеп. Монда җәйге практика Кукмара районының барлык мәгариф учрежденияләрендә үтә. Балаларның хезмәте тиздән үз уңышларын да бирә башлаячак. Ә инде көз көне бер түтәлдән уртача 50 килограммга кадәр уңыш алырга мөмкин булачак. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Кукмара яңалыклары.